Кеше 75% судан тора, атар 75% şeyden. Selam dostlar, irtenge kımızge şeylerimizin təmli bulduğunu tilep, təmli kirəşimizni başlayırız. Dostlar, bugünkü tapşırığımızda bizde iki jırışı, iki artist Tatarstan'ın ot kazangan artistları, yaratkan jırışlarımız, ikisi de alar kollegalar, hizmetteşler, çünkü Bürük Filarmoniyada işçiler diye bitirim, Bürük sahnede jırlıylar, әлі бәлкім қазынып қарасаң дуэтлары да бардыр. Яқшап, таныш болайық. Менің сол яғымда бүгін әлігі қап-қара брюнет, шындай алыптай гәудәлі, шындай түбән тауышылы, Рүстем Асаев болса, қол шабыра керекмін. Аның кіндәші бүгін, мына әріге мұлайым, Шибәр, Мишер қызы, Алсу Адылханова. Мишер деп әйтмәсең ярамый инде. Yok indi, yok dilim qışta bitmedi. Bizim bir tapşırı bulğanı iki Mишер idi bir yola. Yaxşı әлі бүгін. Мен де Мишер едім. Yaraq қайтып кеттім. Ya, жігіттер қызлар, Алсу, Рүстем. Не алып келдіңіз, балық алып келдіңіз мәлі меңа? Балық. Алсу әлі сенекеннен башлы. Балык. Менің Бүләгін балык көрініп тұрасың, матуррак, Батур. что ли? Сенің бүләгін батура көрініп тұр әне. Бүләк. Бүләктән башлыйбыз, балыктан. Әлбәттә, бүләктән башлы. Бүләктән башлыйбыз. Менің бүләгем шундый. Серьезно? Менә мин узган елны Австралиядә булып кайттым. Һәм анда бөтен кешедә була алыр дип уйламыйм. Шуңа күрә менә шушы Ақтанып әйтті инде біраз. единственный бер бүләгем калган иде Австралиядә. Сәгать сезгә күчтәнәш. Айшырсыз Бұны карар. кенгәрәләр жибәрді ме? Андагы Андагы жерлі халық теге. Җирле халык кенгуру барысы сәлам әйттеләр сезгә. Yok qarayın biz açtık qarıdır bir tane. Ул просто сувенир сәгать. Şeydir bir saati. Австралияның ние белән, контурлары белән һәм шунда кенгурулар күренеп тора. Австралия континенті. Континенты, Australian Open. Мотор бұл, мотор сағат. Рахмет, бик матур сағат. Мында менә шушы матур урыныңызга куйсагыз, ала бирсә. Куяшакбыз безнең үзебезнең Вакытында музейебызга. белерсез. Рөстәм, Сағат берге шоқша берейін. мин беләм син Бийек Британиядан булдың. Мин булдым. Алып кайттың бер нәрсә аннан безгә. Мен сенің коллеган алып қайттым. Қытайда болдым мен әйме, мына Қытайда, мына шундай сен ашаған бір жігіт. Мына бұл шушы арзының яшына жеткенше шушы матур күрәш, тәмле күрәш барсын. Ул шулай булачак та, чөнки аны халык яратып карый. Һәм сен ашаган бит әйме. Анда акча салырга кирәк. Акча салмыйлар. Анда инде мына бу ике Бәрәңге. Кемгә нәрсә кирәктер, менә шуны да салып. Шулай. Борыш белән. Әйбәт, рәхмәт. Үйне алып кайт. Юк, безнең бар музей, иде урын калмады инде бүләкләргә. Безнең бар музейбыз. Шуңа күрә әлегә сезнең бүләкләрегез безнең музейда үз урыннарын алырлар дип ышанабыз. Зур рәхмәт, әйдәгез тапшыруны башлыйк. Менә безнең тапшырыбызның шартын сез беләсез, билгеләгән вакыт эчендә әлеге ризыклардан нәрсәдер әзерләргә, хәстәрләргә кирәк булачак сезгә. Безнең бүген табын түрендә балык. Менә бу Сөлейман балыгы диләр инде аны. Гармуша. Һәм әлбәттә инде яшелчәләр, бәрәңге һәм сыр. Кайсыгыз башлый? Алсыйда. Я уступаю мужчине. Шулаймы? Бездә татарлар шулай. Biz indi bulat bu күрәбез балык. Балык, Ашаган балык бу әйме. Кырыгы да бар, башы да юк. Хәзер без инде тәмле иттереп, аны матур иттереп жарып итәргә кирәк инде. Син кыздырасың. Кыздырам ие. Кайда кыздырачаксың аны? Безгә бер шундый таба кирәк булачак. Таба яхшы. Духовкадамы, плитәдәме? Плитәдә. Духовкада кирәк булмый. Кирәкми миңа. Бар безнең. Ие. Яхшы гына таба бирегез миңа. Мара табалары бар. Мөмкин булса, инде тәмле майлар күреп тора монда, төрле майлар бар. Әле Майлар башлады инде. Ага, шулайлар. Шуннан кыздырасың. Кыздырабыз. Тәмле иттереп һәм инде монда күрәбез витаминлы, шундый белоклы, тәмле ризыкларыбыз бар, яшелчәләр, җимешләр бар әйме. Ярда бар. Шуңа күрә аларны инде без матур иттереп балык янына шулай иттереп Тизеп куябыз. сезгә тиеш. Салат ясыйсың шунда. Бәлки бераз салатта килеп чыгар әле. Бәлки түгел, уйлап тырышып карайм, дияме? Тырышып карыйбыз. Алсу, менә бит, илгәре кеше ни диелгәре. Инде балыкны турап таткан диярбез. Ул чистарткан, шулай бит. Тартылган балык Чистартылган. Мин беләсезме, менә карап торам, башта шулай ук духовкада горбушаны пешерермен дигән идем дә, әйтәм, бер төрле ризык булмасын, төрлечә булсын бүген. Безнең шуңа күрә первый эшләргә булдым Уха.
Әлбәттә инде уханы Балык мин яратам. Уханы мин яратам берничә төрле балыктан ясарга. Или куриный бульон белән, тавык бульоны белән бик тәмле була уха. Ну менә бүген безнең инде продуктлар бирелгән, шуңа күрә Тавык кайнатып тормабыз инде бүген, яме? тормабыз, шуңа күрә менә мин кыйрык җирен һәм инде баш җирен кисеп алдым. Шушы җирләреннән бульон ясарбыз. Ә менә бу җиреннән филе ясап, матурлап, соңыннан балыгын салып, инде матур айтырбыз да. Ашарлык булсын. Менә бу кыйрыгына саларбыз, яме? Юк, бу кыйрыкны мин сезгә, игезгә биреп җибәрәм, кирәк булса, ул безгә кирәк түгел. Кастрюль кирәк. Үзем генә тегемәче булып, "Мяу" дип ашасам инде. Кастрюля кирәк. Кызды бер нәрсә кыздырмыйсың. Бульонга, юк инде первый булгач, бульонга кеше кыздырып саларга. кулланабыз аз гына яшелчәләр. Һәм ясем салат, һәм имбирь белән, лимон белән кайнар витаминны лимонад ясыйсы килә. Менә бүгенге салкыннарда, бик еш чирли торган вакытта шушы напитокны ичеп дәваланырга. Бу инде үзенә күрә алсудан халык медицинасы яисә салкында шата. Бу салкыннарда суык тидермәс өчен, гриппны якын тидермәс өчен менә дигән киңәш булачак. Яхшы бирсен Ходай уңышлар иде. Без ярдәм итеп торабыз инде. Миңа су кастрюляда. Әлбәттә хәзер булачак. Хәзер кирәкме? Мин башта инде үзебезнең теләкләрне, матур сүзләрне әйтик. Спонсор хакында андый-мондый бүген кыздырга. Сковородка алгач куркыныч булып. Уйласагыз, ярдәмгә киләчәк безнең табаларыбыз, әйткәнемчә тапшырыбызның генераль спонсоры, яраткан спонсорыбыз Күкмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Күкмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча үзебездә, Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибеташада алырга мөмкинсез. Һәм таба алганда игътибар итегез. Һәр Күкмараның һәр фирменный табасында үзләренең фирменный логотиплары бар. Күкмара дигән бары тик сыйфатлы, яхшы табалар гына алыгыз. Әйдәгез, эшне башлап, минде күрәм сез икегез дә өлгер булып балыкны инде. Рөстәм, кыйрыгыңны биреп тор, пожалуйста, сиңа кирәкмәсә. Кыйрыгыңны. Бу сиңа кирәк түгел дип Шуннан да күрәм. менә бу кыйрык уха булгач инде иң тәмле җире. Тәмле җире. Башка җирләрне. Башка җирләрен Үзеңә кыздырасың. Булсын үзебезгә, әйе. Үзең кыздырасың. Булат, миңа Сиңа кирәк булачак? таба бирер, пожалуйста. Таба кирәк. Менә сайла, кайсысы? Безгә Зуррак. менә зуррагын бир инде. Бәлки зуррак кирәк буладыр. Әйе. Таба. Жәл түгел. Жәл. Күкмара табалары рәхәтләнеп, Безнең кайсысы менә бусына рәхәтләнеп пешерегез. куябыз? Кайсы да ярый. Кайсылары бу вакытта инде алсу, үзегез белеп күреп торасыз. Укай өчен. Балыкның кыйрыкларын салып Булат Булат, бар иде бу- синдә. бульон өчен һәм менә баш тирәсен. Бигрәк сез ни? Игътибарлы. Бүтән әйберне күрәсез. Әлбәттә, син экономик. Экономик итәсе килгән. Иң апатик килмәкче әллә? Идемәче Ае. бар. Яңа елларны ничек каршы алдыгыз? Гомумән әлеге 2016 ел ничек башланып китте сезнең өчен? Балаларыгыз ни хәл, гаиләләрегез ишлин икегезнең дә беләбез. Булат, сине яңа ел белән тәлек кутламадым. Рәхмәт. Бу елда сине беренче мәртәбә күрәм. 23 февральдә котласагыз булай. 28 февраль белән сине һәм Һәм 29 февраль белән. Һәм 20 февральдә буласы. 1 май белән сине. Рәхмәт. Әйе? Яңа еллар бик әйбәт үтте. Әлбәттә, эш булды бик күп, һәм шуннан соң кунаклар да булды бик күп. Шуңа күрә ял итәргә булмады. Җылы якларга, каядыр анда Гоа, Юк. Буага бармадыгыз инде. Мин яңа елны аңламыйм җылы якларда. Мин яратам Бездә салкын якларны. Без Финляндиягә бардык. шулаймы, качан булды ул хәл? Яңа елдан соң без только Чамышварга. ниләргә генә, ялга гына балалар өчен. Нәрсә бар анда Финляндиядә менә? Ул Кызык. зур авыл. Ләкин ул Инде җирдә булдыгыз, инде. Хельсинкига бардык. Һәм аннан берничә экскурсиягә барып кайттык. Балалар белән әллә кая барып булмый. Лыжларда җиреп, шунда аз гына әкияттәй Атмосфера. иләр күреп, Санта-Клауслар. Ну анда бит бик матур анда теге мәсәле чыршыларда шундый матур карлар якын Анда утлар матур. Җибәргәннәр, утлар кичтән матур дип. Анда сөйләүләре аларның бик катлаулы, Анда атасымы? конечно. Юк. Ямсыз әйтмим ашны. Бик катлаулы сүзләре, гласныйлары берничә мәртәбә кабатлана. Попо, сеоерисари, менә шундый сүзләр. Ул нәрсә дигән сүз булды? Өйрәнеп булмый. Юк, сүгенмәдем. Ашларыгыз тәмле булсын дидеңме? Шуларак дип әйтте бу инде. Ул менә шу островларның название островов. Утрауларның исеме. Ни алайса ашау ягыннан чыгаларның?
Аларның ризыклары. Ризыклары бізге- тоже бар бик барсы да. тәмле анда. Кирәк икән Булса, Менә монда. гади ризык бар. Кирәк икән экзотик ризык бар. Нәрсә Экзотик? сөйлисең шул бар ай. Мәсәлән, экзотик. Оленина, строганина. Йо, яхшы. Ае, менә ничек нәрсә кирәк шунысы бар. Акчаң җитсә, хәт Китай димене дип кит ите булса да алып киләләр ресторанга. Ай, финнар. А татарларны очраттыңмы? Фин татарларын. Юк. Ә? Өлгермәдем очратып. Я, Рөстәм, син кайсы Biz endi якларда булдың инде? Яңа- Лапландияларында, Андияларда, Yo, anda җирләрдә булмадык. Biz Андияларда. шын Россия кешесе буларак, үзебезнең өйдә Бүгенә төрттіріп матур әйтәйін. иттереп, Авылыма кайтып, инде яңа ел бит инде ул гаилә бәйрәме. Шуңа күрә гаилә белән генә, дүртәү, тормыш иптәшем, улым, кызым белән матур иттереп, тыныч кына 31 көнне өйдә булдык. Инде бер көннән инде яңа елдан соң без инде дуслар, и традиция буенча инде авылга кайтабыз без. Туган җиребезгә, Башкортстанга, әти-әнине Быелда котлап, кайттыгыз? туганнарны. Бу ел инде без инде безнең бик якын дустыбызның шулай ук юбилейна бардык Самара шәһәренә. Анда матур итеп котлап. ул безнең дустыбыз, между Шуннан прочим. соң инде Күрдек Башкортстанга- Instagram шелтәрендә. Инде шундый бураннар булды быел, искитмәлеме. Шын кыш булды. Әмма ләкин барыбер изге уйлар белән йөрү ул Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Шулай итеп матур итеп Исән-имин йөреп кайттык. Аллаһка шөкер, әти-әниләр исән саулар, туганнар, тумачалар, авылдашлар, күршеләрне котлап, менә шундый бик күңелле, матур изгел инде ул. Кышкы каникулларыбыз. Күрешүләр, бүләкләр, Рөстәм, шундый матур сөйлисең, син тәмле сөйлисең син. Барасы килеп Барасы килә, барасы килә, каядыр буран. Бүген буран түгел, бүген салкын. Бүген салкын. Сез сөйләгез, мин эшлим. Юк, алсы біз сен дә тыңлайбыз, син кәләм, менә мин карап торам. Рөстәм авыр юл сайламады, ул бик җайлы, җиңел юл сайлады, балыкны 4 яклап кыздырады. Аның эше дә бетәчәк. Уха тоже бик җиңел. Салат аш. Ну, икегез дә бүген молодцы. Biz инде белсәк, Алсуның Австралияга барып кайтканын, Рөстәм Бөек Британияда Сабантуйда булган диде. Мин анда үткән елны 3 тапкыр булдым. Лондон шәһәрендә. Беренче булуым апрель аенда булды. Мин анда Нәүрүзгә бардым. Нәүрүз бәйрәменә. Икенчесе булды 9 майдан соң бөек 70 еллык юбилей бит инде Җиңүнең җиңүлегенә. Анда инде мине рус фонд, русский не дип аталган анда үзләренең посольствосы да чакырдылар. Алар чакырдылар, монда инде матур җырлар башкаралар. Анда инде рус җырлары, шул бөек сугыш, бөек ватан сугышы елларына багышланган җырлар бик күп бит инде, Аллага шөкер, шедеврлар. Менә аларны башкарып, икенче тапкыр шунда булдым. Анда Британия ветераннары алдында җырлау шулай ук бик приятный, анда исән саулар. Зур Горурлык хисе, горурлык шуннан да. Һәм инде өченчесе булды Сабантуй. Анысы июнь аенда булды. Анда инде безнең үзебезнең милләттәшләребезгә үзебезнең җырларны, Татар халык җырлары, милли Сабантуйда булып, аларда шулай матур иттереп кунак булып кайттык дип әйтәсе. Мин аның фотларын күргәнем, халык бик күп түгел. Миңа калсам да артистлар күбрәктер. Анда Сабантуйга килеп, кара килгән кешеләргә караганда. Ул бит инде чит Ул илдә кирәкме ул оештыру чынлап та шулай? Бер ятан сезгә әйбәт инде, чит ил күреп кайтасыз. анысы да әйе. Дәүләт хисабыннан Икенчедән барыбер шәп бит. Әле акчада түлиләрдер. акчасы Күреп кайтуы иң мөһиме. Зарплата формасы гына анысы. ул бит Ей, барсыннар яре бар рәхәтләнеп. безне эштән җибәрәләр. Эштән йөрибез. Авыр икән дисегез, Эштән Барып йөрибез. кайткач. Бик шатланып. Без инде аңладык Рөстәмнең 3 тапкыр Бөек Британияга барганын. Бер илгә генә алсы 5 илдә булдым ди. Алсая, сөйлә. Кто больше, айда мактанна. Мактаныгыз әле рәхәтләнеп. Син санап барасың. Тәмле көрәштә мактану буенча Санап барасың санап. спорт ярыш, спорт мастеры. Алса Билханова. Ну менә җәй буенда 5 илгә ебарга туры килде. Шул инде кыш көне Австралияга бардык, җәй көне башта Европа Сабантуй булды Германиядә. Европа Сабантуй Германиядә булды.
Анарысын Кытайда сабан той болды, анда бардық Урумчиға. Һәм шуннан соң Тель-Авивка, Израильға барып қайттық. Анда да сабан той. Юк, діни татарской культуры. Татарченчик булау? Татар мәдәният. Татар күннәре, әйе мәдәният күннәре. Тель-Авивта. Миңа Израильда бик ошады. Нәрсә шады сиңа да бигрәк? Белмим, миңа анда бүтән нәрсә ошады. Мин бардым. Біз бардык анда Иерусалимга һәм күрдек менә шушы Борынгы Библияда, Коръәндә, анарсын еврейларның менә шу талмудларында язылган бүтән религиозный менә җирләрен. Алар инде бүтәнесе бергәләшеп яшиләр шулай. Шушы изге җирләрне күрдек һәм бик күп, тарихны белеп кайттым инде мин, дип әйтергә мөмкин. Калды диңгезгә дә бардык. Әмма ләкин мин еврей кызына ошаганмын. Наверное, шуңа күрә мине шунды юк тикшерделәр бик каты. Самолетка иң соңгы булып керде. Шиде буын ата-баба хәтле барып җиттеләр дип тикшерәләр. Тикшерделәр вообще. Бүтән сумкада булган әйберләрне актарып, уздырып ниндидер нәрсә. Анда нәрсә алтын алып керергә ярамыймы? Юк, анда терроризмга каршы бик каты көрәш. Һәм аларның иң безопасный куркынычсыз ұшу деп әйтәләр. Самолетларында. Аңлашылды булай. Иң ошаган Иерусалим булсын, ризык ягыннан кайсысына иң тәмле? Әлбәттә инде Австралиядә анда нинди генә ризык юк. Анда гади гына ул. Әмма ләкин анда манголар. Андагы аларның манго, экзотик әйберләр яратам инде мин әлбәттә. Анда балык, анда морепродуктлар ашаттылар гелтиге диңгез буенда. Ашадык креветкалар, төрле әйберләр инде. Бигрәк авыр эшегез сезнең. Креветкалар, манголар гына ашап, сидилдә ышкышта барырга кирәк бит анда күпме. Тикшерәләр аны. 24 сәгать эштем мин. 2 сәгать. 24 сәгать. Бик авыр эшегез. Бәдай Авыр. Әмма ләкин бик кызыклы. Шуннан да алсу алай теге спортивный интереслар уянгач алсуның миндә әйтте. Мин инде үткән ел январь башында азагында булдым Төркмениядә, Ашхабадта булдым. Нинди матур. Алсу Австралиядә, син Төркмәнстанда яхшы. Австралиягә караганда Төркмәнстанда Юк, Төркмәнстанда бик матур. Австралиядән әлбәттә. Анда зато матур. Тикәрәк. Һәм инде шулай ук Англиялардан соң инде булдык. Үз көнендә Ташкентта. Шулай. Ташкент бу сиңа. Мин тоже Ташкентта булдым. Тель-Авив. Ташкент бит инде үзегез беләсез. Ташкент. Аларны санап тормыйм иде. Кулинария ягыннан да бит инде алар бик тәмле. Анда. Менә пулау диләр, име? Ой, пулаулары. Әйтим әле. Аларның пулауларында. Пожалуйста, әйтим әле. Ухага менә шулай целиком салам Өрекилеш салам суганны. Дуслар, бу безнең Күк Маракеш төрлек. Күк Маракеш турында укып сөйләбез бүген. Матурлык өчен. Кишерне матурлык өчен салабыз өчен. Татарлар сорамадымы сездән әйтмәделәр берсенә. Кая үзегез белән бер 2-3-4 3 пишмак кыстырып килмәдегезме? Алар үзләре дә пешерәләр татарлар анда. Без бит татарлар янына барабыз. Алар бүтән безнең ризыкны саклап калганнар, милли ниләрен. Милли ризыкларны. Ризыкларны анда үзләре сыйлыйлар. Ой-ой. 3 пишмак, тукмаш. 3 пишмак, 4 пишмак, 5 пишмак. Тесе бар, тукмаш бар. Австралиядә да бармы? Австралиядә еще как. Мин андый 3 пишмак ашаган юк вообще. Андый манты. Күнгерә ите салганнардыр анда шуңа. Юк, алар барысы даже Кытайдан бит күчеп килгән. Менә нигәдер алар анда тәмле иттереп пешерәләр безнең татар ниләрен. Менә сиңа вәт, менә сиңа Австралия диерсең. Дуслар, исегезгә төшерәм, безнең алсу булды инде. Ул хәзер уха пешерә бүген. Әлеге Сөләйман балыгыннан Рөстәм алсу уха пешергән арада кыздыра әлеге балыкны һәм аңа гарнир ясый. Гарнир яшелчәләрдән. Белеп эшлим микән, юк микән, без алсу белән аптырап торабыз бераздан карап. Ләкин рәвешен китерә. Нәрсә килеп чыкканын без сез белән күрербез берничә минуттан хәзергә. Тәмле көрәштә реклама. Дуслар, ТМТ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта исегезгә төшереп узыйк. Рөстәм Асаев, Алсу Белханова, Рөстәм Асаев балык
ярдәмендә ярышалар бүген, көрәшәләр. Алсуның уха, Рөстәмнең кыздырган балык. Алсу, ничектер күрмидә калдык, без сизмидә калдык. Салатында ясап үлгердек кебек. Әйе, мин бу Ширкәлеген салатка тагын динәселәр ясыйсы бар, имбир белән анда индер лимонадлар ясыйм ди безнең вакытта. Алсу. бу Нәрсә бар салат бу просто салатында? витаминлы салат. Менә нәрсә миңа бирелгән, шуны салдым. Монда борыш, монда суган, монда Борчак. борчак. Иде бездә. Әйе, бу помидор, монда кыяр, укроп, петрушка һәм мондай ак суган салдым. Әз генә сыр салам. Һәм шуннан соң менә каймакка чеснок, Сарымсак салгач. сарымсак салдым. Менә шушы заправканы инде әз генә оливковый май кушып, Син моны болгатабыз. беләсезме, эксперимент ясыйсызмы, ясаганың бар? Мин инде шулай эшләгән бар. Һәрвакыт. Да, май белән дә тәмле була, булай да тәмле була. Кем ничек Ашарлык ярата? Ашарлык булмаса үзем ашармын. Ярар. Уха инде Гади уха, гади тәмамлана, рецепт. гади генә уха. Ләкин тәмле булырга Монда тиеш. бөтен Ышандырды тәмле безне әйберләр. Алсу. Шулай ук болгарский перец, бәрәңгесе пешкән. Хәзер әз генә брокколи салам. Брокколи ухага салалармы? Салам бер яшелчә дә уханы бозмый. Әйтәсем килә. Просто мера кирәк. Менә бер кичне генә тәмле биришен генә, матурлык биришен генә салам да ис сүндерәбез шуның белән. Ну ярар, Алсу эшләп кара безнең. Кем яратмый, шул ашамый, бульоны бар бит. Хәлләр Рөстәм. Минем Синең йөзең бик җитдиләнгән. Бик ниярым Бик монда. зур җаваплы эш башкарган Җаваплы. кебек. Мин Монда брокколиларым бу пешеп чыкты кебек, күрәсеңме? Югы, бераз бер 3 минут тотабыз да сүндерәбез аны, әйме? Яхшы. Алсу. Күрдек без соңгы көннәрдә синең кадр клип төшереп җиргәнне. Рөстәм белән күрдек әле без. Сез бөтен әйберне беләсез, бит әле сер иде. Бик зур сыр. Сер иде бит ул. Бик зур сер итеп аны Сер иде. социаль челтәргә чыгарганнар. Кадр басуда, Әйе. урман янында кая күзем. Анда бер Күзәмәт, кеше жүрде, күзәмәт, бер да? кеше жүрде. Куак артында шул төшереп, наверное. Шурәле түгел идеме ул? Башта мен шулай эшлим әле, карагыз. Лимонны әз генә салатка булай итеп. Оп, витаминлы булсын өчен. Всё. Кланыста карый инде. Әйе, хәзер сөйлим. Әйе. Әйе, нинди клип, нинди җырга иде Клип сөйләйде. төшердем. Беләсезме, минем Юк, әле. Фирзар Муртазинны яратканны сез беләсездер инде. Мин Фирзар абый Муртазинның поклонницасы. Аның бүтән җырларын, аның тавышын, аның иҗатын яратам. Аның белән без эшләп тә караган. Ну, озак Эшләмәдек инде, ләкин эшләп караган бар. берничә ел эшләдек тә дип әйтергә була. Бер төркемдә ул мине йөртә иде концертларда. Һәм Фирзар абыйдан озак сорагач, Фирзар абый, матур яңа җыр бир инде, пожалуйста, язып бир инде дигәч, ул гел теге ярар дип вакыт үтә бара, әйе. Мин аның элеккеге җырларына ярдәмгә килергә булдым. Әйе, һәм аның элеккеге бер матур җыры бар, һәм ул онытылган җыр дип кызганычка каршы дип әйтәсе килә. Сәге. Юк, Адреслар юалган. әйе, сукмаклар чуалган, адреслар югалган дигән җырны мин яңа елда җырладым. Һәм шуннан соң ул җырны тагы да яраткач, чөнки ул заманчарак килеп чыкты. Фирзар абыйны вальс темпында җырлаган баян белән, ә мин инде ритмга салып, аны гитара белән сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын дип шулай итеп. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, эзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр якын дус кирәккә, бер-берсен эзләргә чыкканнар. Ну, вот шулай. Шулай итеп, Кушымтасын сез күрерсез. Кукмара инструментларында уйнап, әйе. Табаларында. Менә шушы җырга клип төшерергә булдык һәм менә шушындый салкыннарда, салкын көннәрдә мин нечкә генә күлмәктән кырда Кар кызы кебек. Кар эчендә җөреп Адашкан кар кызы кебек. төшердек. бабай Шуннан соң менә исләрен тыймый бер әйбернең дә һәм шунда салкын тидеме инде. шулай начар сөйләшәм шуңа күрә, әйе. Бик матур сөйләшәсең әле Алсу. Рәхмәт, Рөстәм. Анда ризыкларың да бик тәмле Бик күренә. рәхмәт, мине просто яратасың. Рөстәм, Рөстәм. Әйе, син дә клибың белән мактан иде. Кайда төшердең? Әйе, миннән калма инде син давай бак. Чит илләр белән сезнең тигез килеп чыкты инде монда хәзер. Түгел инде. Ташкент белән Австралия. Булат. Тель-Авив түгел. Шуннан да клипны җәй көнендә
Лондон шәһәрендә төшердем. Менә. Менә. Штаб нигә барган дип уйлыйсың син анда Лондонга? Казанда. Үзәмәт урамнарында, урманнарында йөреп булмады. Рустам ул клипны күреп буламы инде ул? Ул интернет челтәрләрендә, YouTube'та бар инде ул клип. Бөек Британия клипы. Мана андагы шуннан да булат. Анда нәрсәсе ошады миңа. Лондон ичендә шундый матур парклар бар. Мана Королева утыра инде, юл аша зур парк бар. Шунда инде теге без авыл маллары буларак, теге авылдагы казлар бар иде бит инделек. Теге коралы, теге фабриканы көтү, мына шундый казлар йөри анда. Нинди генә кошлар юк. Бөек Британияда казлар. Лондонда, уртасында, үзәгендә. Шуңа күрә менә шушындый Алар икән. Алар табигатьне саклый беләләр. Менә саклый беләләр, бик алар искитмәләр. Европада менә Бик матур. шәһәр дип тормыйлар. Анда безнең кебек түгел менә. Не башка мөнәсәбәт табигатькә. Әлбәттә. Менә безнең казлар җырсын әле. Гринпейслар шуннан чыкканнар менә. Булат, менә казлар җырсын әле. Машина белән барасың кеме? Вдруг казлар җылны үтәләр. Безнеке газгана булса чак. Аш була. Кичкә аш була. Яисә берсе кулын тапкан позволяет. Әйе, менә шулай иттерәләр обязательно. Ай. Сез сөйләгәч мин дә Бөек Британия барып. Синде, пожалуйста, бойда. Минем ашым пеште. Ура! Хәзер алсу әйдә син хатын-кызсың. Булат. Әлбәттә инде үзенең күп вакытында. Ничего себе, аның балыгы давно уже күчте плитадан. Миңа бәрәңне пешереп алырга иде. Менә бит әле бәрәңгесе пешмәгән. Алсу инде тагын бер скандаль сорау бирәсем килә сиңа. Скандаль? Скандаль сорау Алсу Динә Гарипова үзенең җырларга рөхсәт итмәгән икән. Динә Гарипова җырлап йөри ди. Әйе. Барлык алар җыры турында сүз бара. Дөрес түгел. Бер нидән сөйлә. Рөхсәт итмәгән дип ул дөрес түгел. Динә Гарипова рөхсәт сорамаган, яхшы. Ул тоже дөрес юк, просто миннән гел сорыйлар. Менә сез ничек Дина Гарипова сезнең җырлыгыгызны җырлый дип. Мин әйтәм, җавап бирәм. Миңа Дина Гарипова бик мин дипломат кеше. Мин әйтәм, Дина Гарипованың җырлавын мин бик яратам. Һәм аның тавышын бик яратам. Һәм ул менә шушы бәйгедә катнашканда мин аның өчен бик Тавыш биреп җанатып тордым. Җанатып тордым. Килеп тордым җиңгән. Һәм минем җырны сайлаган өчен шулай мин аңа рәхмәтлемен, чөнки ул минем иҗатны популяризирует, значит. Һәм минем җырны яраткач инде әлбәттә мине тыңлаган, яраткан дип ышанып калам. Шуңа карамастан бөтен җирдә минем фонограммага һәм минем бэк-вокалга кушылып җырлау дөрес түгелдер дип уйлыйм, чөнки Әйе, шул. ул хәзерге вакытта башка дәрәҗәдә. Беренчедән, минем ул аранжировка элекеге, шулай бит, аңа инде бер 10 ел. Аны яңартырак эшләргә була. Һәм инде матур гына рөхсәт сораса, шулай ук начар булмас иде дип уйлыйм. Менә шундый гына минем фикерем. Булай мин каршы килергә бернинди каршы килеш юк. Интернетта бөтен җирдә аның җырлаганы, конечно, менә минем аранжировка белән, минем бэк-вокал белән туп-тулы. Әмма ләкин мин ул җырны чыгарган. Ай-ай-ай. Константин Львович, Мин берничә әрләмим, просто менә этика дигән җир бар, этика. Менә мәсәлән мин Зөһрә апа Сахабиевның җырларын бик яратам һәм аның җырлары бит инде классик булып беткән. Шуңа карамастан мин шалтыратып сорадым. Зөһрә апа әйтә, менә сезнең репертуарыгыздан алып яңартыбрак җырласам ярыймы менә шушы җырны дип. Чөнки рәнҗетергә кешене ярамый. Ул аның иҗаты, ул аның җимеше җыр шулай бит. Ул миңа рөхсәт итмәде. Һәм мин аны хөрмәт итеп җырламаска булдым ул җырны. Түгел, башка җыр. Аның җырларын мин бик яратам, мин аның иҗатын да үзен дә бик яратам. Тавышын ул минем өчен шулай ук. Ни дәрәҗәле кеше. Шуңа карамастан мин сорыйм, иң башта сорыйм, ярыймы дип җырларга, җырчының җырын. Менә башка җырчылар. Башта рөхсәт сорарга кирәк. Алсу ясым дидер лимонад. Кайнар лимонад витаминлы, имбирь белән, апельсин белән, лимон белән. Менә без сиңа уңышлар тапабыз. Менә сиңа су. Чиста су аласың. Син аңлатганда силә аласың монда. Без башта силә балык әле сезнең белән. Зур тамаша, зур тантана турында, зур фестиваль. TMTV телеканалының беренче тапкыр премия тапшыру тантанасы булачак. Үз премиясы ул музыкаль биеклек дип атала. 2 апрель Пирамида татар музыкаль телеканалы TMTV премиясын тапшыру тантанасы. Масштаблы телевизион шоу бөтен татар эстрадасын бер сәхнәдә җыячак. Килегез, күрегез, безнең белән
бірге булырга тиешсез. Нәкъ менә шул көнне белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Шалтыратыгыз, билетлар алыгыз. Без дә анда Алла бирсә булырбыз дип ышанып калабыз. Без сөйләгән арада Рөстәм монда үзенең ризыгын пешереп бетерү генә түгел, ауланы инде матур итеп бизәп тә куйды, инде соуслар да сипте. Бик матур күренә, бик матур. Рөстәм әйдә, эш белән Алсу җырлады, син дә җырларга тиешсең дип саныйм. Мин җырлый белмим булат. Иң матур җырларның репертуарына хәзер Алсу син әйтсәң, Минме? Шундук башкарачак. Хәзер әйтәм. Шундый яхшы килеп чыга. Тара-тара-тара-тара, шел я молча. Яхшы килеп чыгамы? Ага. А я помогу. Мөслим Магомаев. Свадьба. Бик матур. Туктта, әйдә. Туй турында ишетәсез килә. По проселочной дороге шел я молча, и была она пуста и длинна. Только грянули гармошки, что есть мочи, и руками развела тишина. А это свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. И земли. Aferin. Bir şeşeklik şırladı bütün. Bravo, Ой, рахмет, Булат. Biz. Ой, бик зур рахмет. Ой, рахмет. Маэстро. Кирәге бу петрушка. Мен Сиге туралган бар инде. Эй, Халсу, ну, Ишегез күңелле дә икән шул ук вакытта, бик авыр булса да күреп торам. Шулай бер-берегезне һәр вакыт әлбәттә. Алсуны бит мин шулай бик күптән беләм. Мин әле Казанга күчеп килгәнче без аның белән таныш идек. Аның матур җырларын мин машинада, инде кассеталарда, ул вакытта дискда юк. Скажи, что просто ты был мой поклонник. Алсу, беләсеңме? Без шундый элекке заман балалары икән инде, кассеталарда да бар иде. Кассеталар магнитофоннар. Неужели сен мине тыңлый идең? Тыңлый идем, машинада тыңлый идем. Ой, рахмет. Мына Барс Медианың шундый халкыбызга бөтен Россиягә генә түгел, бөтен чит илдә дискларын, кассеталары, артистларын танышу өстендә эшләүләре өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шуннан да Нет, мин әйтәм, миңа рәхмәт әйтер дип уйлаган идем, бырып җибәрде все-таки башка җиргә. Алсу бит инде шулай ук. Шундай инде ул, шундай. Теге түбән тавышлы, матур, җибәр, талантлы кыз. Мактагыз мине. Әйе, шуңа инде Алсуга бер дуэт тәкъдим иткән идем. Алсу исеңдәме икән? Исемдә. Әйе, менә шул дуэтны җырлый алмадык, әмма ләкин безнең танышу һәм дә бүгенге көндә коллегалар булып Казан шәһәр филармониясында бергә бер цехта дип әйтим, солистлар. Менә тормыш ничек очраттырды, әйме? Инде тормыш ничек үзгәртте. Бүгенге көндә хәзер инде шактый һәм Алсу белән икебез бер көнне бер үк вакытта, бер үк минутларда Татарстанның атказанган артистында бергә алдык. Әй, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Инде быел 6 ел була инде. 5 ел була, 5 ел. 6 дип Әлендә бергә яптыгызмы? Өстәлне матур итеп Самарда Алсу япты. Әйе. Мин Башкортстанга чакырмады инде. Чакырмады. Самарага кайткандыр әле үзе. Самарага Дөрестән дә менә ничек җырлар очраштыралар бит. Без Башкириядә күрә артистлар арасында һәр вакытта яхшы мөнәсәбәт булырга кирәк. Һәммәбезгә дә урын, сәхнә һәммәбезгә дә җитә. Һәммәбездә үзенчәлекле һәм үзенә генә хас булган җырлар һәм тавышы да, тембры да берсе-берсенә ошамаска тиеш. Шуңа күрә шуның белән дә җырчылар арасында менә Бердәмлек бар. салат бит ана бит бер помидордан гына ясап булмый, ул салат булмый. Аның кыяры да кирәк. Салатына кишере дә кирәк. Менә шунда шул вакытта тәмле була. Дип әйтте дә Рөстәм. Мин дә Рөстәм Мактимәле. Аның бит карар бизәлеше ничек? Ул бит алган татлы бурычны Утырган монда кара әле син. Син бергә кара. Ничек сагам бит аны. Мин моны башыма да килмәс еш әйтергә ясап буласың. Рөстәм, мин дә мактыйм әле сине.
Можно Булат мен Рустам турында тоже айтайын Сізге әле. бүгін келгеннен бері бір-біріңізге қарата дифирамбылар дилер мәләні. Яудырасыз. Башта соревнованиялар булды. Юк, сез Мында, Юк, әйтте. сез безне юкка гына түгел бит менә бергә чакыргансыз. Юкка Нигә сез түгел. безне? Кстати, нигә сез безне бергә чакырдыгыз менә? Ә? Нигә шо ни ди? Кемгә уй килде шундый безне бергә Чөнки чакырырга? сезнең икегезнең дә түбән тембр тавышыгыз. Юк, менә минем әйтәсем килә. Мин җырчы буларак Рөстәмне Бик хөрмәт итәм. әйтеп тә тормыйм инде. Ну кеше буларак, о. Мин аны ир-егет кеше буларак әйтәсем килә. Менә беләсезме, гафу итегез, конечно, мин Юк, беркемне дә беркем турында начар әйтәсем килмим. Әмма ләкин җырчылар арасында, менә ир-егетләр арасында чын ир-егетләр күп түгел. Без хатын-кызлар аны беләбез. Чөнки гастрольләргә чыгарга туры килә. Бергә сөйләгәнегезне күрәбез. Бергә йөрергә туры килә, шулай бит. Бергә яшәргә дә туры килә инде. Һәм сумкалар да ташыйсың, әйберләр дә ташыйсың. Менә тормышта, бытта күренә кайсы Кемнең ир кешенең икәне, нинди кемнең булганын. шир икәне. Рөстәм ул бик күп җырчылар иләр арасында ул джентльмен. Ул бер кайчан да әгәр дә күрә икән, менә хатын-кыз, менә җырчы хатын-кыз, менә без мәсәлән филармониядә барабыз икән, ниндидер сумка белән, кофр белән, әйме? Ул үзенекен дә мескен күтәрә, аса, өстенә синекен дә ала, сумкаңны да ала, ни за что менә карап тормый, синең интегеп баруыңны. Без кызлар белән аны барыбыз да беләбез. Это уже обсуждалось, Рөстәм. Так что бозылма, пожалуйста. Ул кулында бирә, ул иң әйбәт урынында әзерләп куя хатын-кызга. Үз янында. Хатын-кыз, үз янында әлбәттә. Юк, аның хатыны карарга мөмкин, алай итмә. Үз янында түгел, просто. Һәм ул джентльмен Рөстәм дә, ул джентльмен, ул булышчан, ул чын ир-егет, әйе. Рәхмәт алсыз, бик зур рәхмәт. Чөнки анада нарциссизм дигән әйбер юк. Менә бу мин, ого, натураль. Синең кебек селфилар төшмәйде һәр вакыт. О, мин монда диде. Теге Хатын-кызга кирәк инде ул, әлбәттә. Бу Ират, ну молодец. Бик зур рәхмәт мондай җылы сүз өчен. Сез үзегез яхшы кешеләрне мин Ой булды. һәр вакытта да. Сайрашта калыйлар бүген. Булатны хөрмәт Петушка иткәнгә, хвалит кукуша, за то, что хвалит петушку. Булатны хөрмәт иткәнгә, Булат икенче тапкыр чакырды тоже шулай безне бит. Чыннан да Булат янында Хәзер мине мактыйлар. үзене әллә нинди Сез Ой, бүген Булат, Сез бүген мактагыз безнең спонсорыбыз менә. Булат, бүген шул салкын көнне мондай җылы ризыклар, җылы кешеләр арасында җылынып китеп күңелләр йомшарды, беләсеңме? Сайра мингә. Юк, Булат, син тоже джентльмен, мин белән син джентльмен. Менә син миңа мәсәлән булышып торасың. Әйберләр, бир сулар тутырып. Менә, между прочим, Ләйсәнгә очень повезло. Булды мин китеп торам дип кайчан. Арихларны, Беткәненме? Әйе. алсу Бу матур сүзләрне секрет. Арихларны миңа Сүзләр белән мине кулланып, Сиңа ничекләү кирәк? Мин моны бу шикләүне бераз әзрәк, Касмы финал. әзрәк ни Юк, аны без ничек булат? Шак белән. шулай гына Башта әйтәбез. баттырып кул белән аннатсың. Әзгенә кул белән. Шулай гына әйтәбез. син әле орехларны да мин орехларны кулланмыйм. Ашадым гына. Син кая сибәсең? Соус. Артык булмас микән? Аны соуска можно было беләм. Мин инде кабаттан әйтим әле, сезнең дифирамбылар булса, бер-берегезгә карата. Мин бүгенге үзебезнең шундый ук матур сүзләрне тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыяте адресына юллыйм әле. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-сабалар хәзерге вакытта Кукмара мәрмәр исемле инновацион савыт-сабаларда тәкъдим итә. Мондый югары технологик өстенлек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, таба һәм шуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз. Исегезгә төшерәм, әлеге табаларны интернет-кибет аша да алырга мөмкин, яисә Казанда бар фирменный кибетләре Павлюкина урамы 114-тә корпус 1 адресы буенча урнашкан яхшы, сыйфатлы, шәп Кукмара табалары алыгыз, дуслар. Дуслар, шуның белән безнең ризыклар пеште, бөтен нәрсә әзер, салатлар туралган. Салатлар туралган, ну матур тураган соң Рөстәм. Адреслар югалган. Әйе, адреслар югалган. инде. Ләкин безнең шеф-повар адресны яттан белә. Ул инде килгән. Ул хәзер әзер сезнең бу ризыкларга дегустациясына. Шуңа күрә без сезне хәзер башка бүлмәгә озатабыз. Аны чакырабыз. Ул капкары дегустациясы үзенең теләкләрен, үзенең бәясен әйткәннән соң аны кире озатабыз, сезне кире чакырабыз да, аның әйткәннәре мин сезгә чәчми, түкми сөйләп бирәм, димме?
Яхшы. Хәзергә Алсу Рөстәм. Сау булыгыз. Сау болыңыз. Сау булыгыз. Сау булашабыз. Инде дуслар чакырабыз бүген без шеф-поварыбыз Илнурны. Дуслар, ризыкларыбыз пеште, белгечебез бар, килеп җитте вакытында. Бүген безнең белән кунакта Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, сәлам. Исәнмесез, Булат? Я ничегрәк сездә? Хәлләр? Бездә әйбәт, суык бүген. Суык. Инде безнең дә ризыкларыбыз әзер. Безнең дә әйбәт, бүген балык күреп торасың. Әллә бу Сөлейман балыгы, Сөлейман балыгын ашаган. Әйе, ярар. Башлык бу яктан. Ярар бу яктан. Монсы инде бурышлар әйтмештә овощная нарезка. Әйе. Өстенә Турап кына куйган яшелчә. турап кына куйды, сатлый басап тормын дип. Ярар. Матур булсын өчен дип. Балык Пешкән бәрәңге. Пешкән бәрәңге. Балык, монсы соус. Әйе, бизәлешне дә игътибар ит, Бизәлешне матур булган инде бу. Бизәлешләрендә истиккә Искиткеч. Лимонны азрак сыгык инде. Әйе, әлбәттә. Куйганнар бит. Куйгач лимонны сыгарга кирәк. Менә шулай. Ярар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алып карыйк. Әкрен генә. Монда балыкны ул чистартып тормады. Шулай өйдәге шәгенә. Әйе, идәгечә без аңа киңәш Шау-шау караган, тартылган. ләкин балык инде бераз гына җибегәнрәк иде. Әйе. Шуңа күрә ул аны миннән әйтеп киңәш караган. Тәңкәсен алдымыз сон хәт. Тәңкәсен Тәңкәләр чистартылган, әлбәттә. Готовый килгән үзе тартып даттымы? Әйе. Готовый. Әзер. Балык пешкән. Кыздырып кына алды аны. Бәрәңге Дүрт ягыннан. Балыгы пешкәч инде бәрәңгесенә йомшак пешкән. Әлбәттә, Соус белән калып карыйк инде. бер гәп шуны соусын калып барды. Кемне? Соусында сарымсак тоттырган Ярар. иде. Сизеләме? Свиданиягә барасы юк бүген. Ярар. Билген инде теге теге катнашучының ризыкларын калып карагач үзем әйтермен. Менә монда уха. Ярар. Уха бераз сунып та өлгерде инде, үз куллары белән салам дип. Тырышкан иде уха. Монда Монсы салат. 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 Салат исеме Яшелчә салаты. малат, салат һәм кайнар лимонад. Лимонад, Ярар. имбир, апельсин һәм дә лимон белән. Бик Салатка әле сырда турганнар. Әйе, генә салдым. Әйе. Гречка сыман булган инде. Махсус соус та салды әле аңа. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сөт өсте белән сарымсакны булгатып соус та салды. Сарымсагы сизелә. Гомумән безнең Салат бүгенге тусыл. бу якта катнашучыбыз кыш айларында грип салкын тимәсен өчен дип Сарымсак тырышты. салайын. Әйе, сарымсак та салды барсын. Салат тәмне. Аннары кая шул бөтен ризыкларында калып карыйк. Әйдә. Сулпасын чыгар. Мин алдан әйтәм, мин калып караман, дигүсә. Сулпасы инде матур күренә. Прозрачный дип әйтә, ничек булган инде татарча? Үтә күренмәле. Үтә күренмәле. Балыгы пешкәндер инде, бәрәңгесе пешкән булса. Балык инде. Әйе, балыгы инде 2 минут. Мин әле күбрәк тегелдем 3 минут. Гомумән Тәмне? Лимон да салган. Мин яратам лимон салган балык шулпасына. Ансын Тәмле булган. мин аңа Монсында калып әйттем. карасымы соң? Ансын әйе, ишеп карага әлбәттә. Ансын мин әйттем. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Илнур лимон ярата дим. Яхшы. Менә шикәре күп булмаган. Мин яратмыйм теге шикәр тутыралар, баллы булган. Монда мин имбир, лимон, апельсин, Күрәм. Все, шулар. теге кәнәфер салып җибәрсә, Кәнәфер тагы да җибәргән. тәмлерәк булыр иде. Кәнәфер. Гвоздика дибез кемнәр инде. Әйе. Аңламыйлар. Менә. Я, Илнур. Әйдә, нәтиҗәне чыгар. Нәтиҗәне инде мин чыгарам. Бу як катнашучыга беренче урын. Чөнки аның ризыклары бердән күп. Икенчедән төрле. Чөнки салат ясалган. Шулпада пешергән. Әле Җитмәсә, үй лимонаты дип әйтик инде аны. Теге салкын тигәннән үй лимонаты да пешереп куйган. Шуңа күрә бу катнашучыга беренче урын. Бу катнашучыга шүт кенә теге зур минус түгел инде. зур минус түгел, әз генә минус. Чөнки монда теге иреңен дип әйтим инде салат ясап тормаган кутырып кына куйган. Егет кеше монда. Монда монсы белән дә озак килде. Беләсең, монда бизәлешенә дә озак вакыт үзенә күрә игътибар бирде, пешереп куйды, буларны да пешерде аерым барысында. Монда егет кеше Рөстәм Асаев иде җырчыбыз, монда Алсу Абылханова. Ярар, Алсу молодец. Алсу молодец, но мин монда да Рөстәмне бик молодец дип әйтермен. Рөстәм молодец, Сәне бик тырышты, ират былай өчен. иттереп пешергәч, былай иттереп Матур итеп бизәп биргәч. куйгач, инде менә болай инде ул. Яхшы. Яхшы, бик рәхмәт Илнур. Мин дә кабаттан сезгә төшерәм безнең бүген белгеч ролендә Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гимаев иде. Билгең өчен рәхмәт, әйткәнең өчен рәхмәт, килгәнең өчен рәхмәт. Авырмагыз, салкын тидермәгез, тәмле ашлар белән сыйлагыз үзегезгә килгән кунакларны.
Рәхмәт. Саулашабыз һәм чакырабыз Рөстәм белән Алсуны. Я, Рөстәм, Алсу, сіз инде кірдігіз, қазір көтәсіздер нендей сөздер әйтті екен сіздің хақта білгіш біздің шеф-повар Илнур Гимаев. Башлады Рөстәм, ул һәр вакытта bu яктан башлый, чөнки безнең белгеч bu якта басып тора. Ну, нәрсә диде инде монда? Яшәшә туралган, бераз иренгән, ләкин мотор бизәп куйган, яхшы, нормал, анда хәтта капта караган, без моды композицияны балыкны ашап карады, пешкән, тәмле, соус урынында, бәрәңге пешкән, мотор бизәлгән, бәйләнерлек сүз юк. Анда бәйләнерлек сүз юк. Миңа бәйләнгәннәр. Келді bu yakta, bu yakta, bu yakta. Bu yakta қап қарады салатыңды. Әйбәт салат, яхшы салат. Инде сырда салғаш өзіне күрә. Бір тәм берген, шулай бәйләнерлек урын юк иде мұнда салатқа. Мен аңлаттым, сарымсақны көп салған демейтем, салған енді, чөнки өзіңіз аңлайсыз. Сезонлы салат. Күбрәк сарымсаққа басым ясадым. Анасын қап қарады, мұнда үтә күрінмәлі шулпа дей, бұл енді плюс. Шулпасы мотор. Балығы да пішкен, бәрәңгісі де пішкен, бик тәмлі. Міне лимон салу молодец, лимонны яратам енді мен деп. Лимон салсам бик отырсы келіп шыға. Шоңа мұнда шулай бәйләнерлік орын жоқ. Лимонатны қап қарады да, әйбәт енді яқшы бір. Шоңа көрә, мұнда бик көп түрлі ризықлар болғаш. Рөстәм аңлайсың енді біріншілік күшті бұл яққа. Мұнда бірден бір нәрсе генә әйтте. Апельсин, лимон һәм имбирны қойнаттым, әйтем қойнатты. Қойнатырға керек түгел, көп шырақта түйіп, қойнаған суны ғана саласында бір. Шул. Һәм тағын бір кәнәфір гвоздика салсаң тағы да яхшырақ болып кетеді. Бұлай бит кереклі, шулай ук. Анда безне клюква дип язган иде. Аны кулланабыз ди һәр вакытта да, шуңа күрә монда да плюс. Монда синең плюсларың күбрәк килеп чыкты. Синең дә инде ул икенче урының ул зур җиңелү дигән түгел. Ул әз генә диде менә, әз генә бер никадәр артка калу гына. Бик дөрес, ул шулай булырга тиеш иде. Менә әйтәм бит ул Әгәр дә мин җиңгән булсам, хатын-кызлар уйлый башлый. Ират тәмлерәк пешерә хатын-кыздан дип, анарсын бөтенесе дә ирләренә пешертә башларлар иде. Алсу, Рөстәм, сезгә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган, яраткан спонсорыбыз Кукмара металл заводыннан әлеге искиткеч табалар, сезнеке инновацион эслекле табалар күреп торасыз. Сезгә, икегезгә дә. Беренчесе сиңа. Кәчтрүл рәхәтләнеп пешер, тәмле ризыклар. 2 литрлы кәчтрүл. Әйбәт бүләк. Бу бүләк. Синеке Рөстәм нәкъ шундый бүләк. Бик зур рәхмәт. Шулай гаиләңне сөендер, яисә гаиләң тормыш ишәген пешереп сөендерсен сине, иң мөһиме сине алып кайтып тапшыр 8 мартка менә дигән бүләк. Яисә 14 февраль алдага атнага бүләк итерсен. Бик зур рәхмәт. Әйе. Булат, бик зур рәхмәт сезнең тапшыруыгызга. Менә шундый тәмле ризыклар пешерергә өйрәтәсез. Хатыннарыбызны куандырасыз, шундый матур Кукмара Табаларына рәхмәт. Исән сау булыйк, һәммәбез дә шулай шатланышып, бүләкләр өләшеп һәммәбезгә яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт. Мин шулай ук форсаттан файдаланып, безнең тамашачыларыбызны якынайт килүче бәйрәмнәр белән, менә егетле бәйрәмнәре белән 23 февраль. Аннары День влюбленных, шулай бит гашыклар көне, шул көн белән котлыйм. Һәм әлбәттә безнең дә бәйрәм ерак түгел, 8 март. Шуңа күрә хөрмәтле дусларыбыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезгә шатлык, саулык, мәхәббәт телим. Сез анда күп сөйләмәдез минем турыда. Әле бер ай булса да митәм искә төшереп торалар. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, бүген сыйлаганыгыз өчен, әлеге пешереп күрсәткәнегез өчен, инде яңалы әйберләр күрдек, белдек, менә бизәлешләр монда Ират өчен бу инде чынлап та зур плюс. Һәм хөрмәтле егетләр, без сезгә носкилар, майкалар әзерли торабыз. Сез безгә бриллиантлар алыр өчен акча җыя торыгыз. Җыя башлагыз. Рәхмәт Алсу. Киттек җыярга. Тынычландырдың күңелне. Без инде дуслар бүгенгә саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV телеканалыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.